Татарстан Яңғасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Татар теле укытучыларының бүгенгесе һәм иртәгәсе зур сорау астында булу сәбәпле бүген без нәкъ менә шуның турында фикер алышырга булдык һәм сөйләшүгә күчкән чәйдә гүзәле бер видеоязманы карабызык. Татар теле каламы мәктәпләрдә? Алашагын ничек ул безнең туган теле, дәүләт теле, дәүләт теле республика баламыз. Нәрсә? Сәгатьләре кимисә гафу итегез. Сәгатьләре кимисә укытучылар кая барачак икән? Бер кайда бармаячаклар. Бер фотонышны да без урамда калдырга җыймыйбыз. Мәгариф һәм фән министры вәгъдә итүенә карамастан кайбер укытучыларга урам себергә калмагае. Интернет шелтләрендә кыскарту эш тәкъдим итеп гаризалар пәйда булды һәм без моны хәзер үзебездә күрәчәкбез һәм моны социаль шелтәрләрдә күпләр күргәннәр дип уйлыйм. Режиссерыбыз безгә моны күрсәтер. Һәм сездән сорыйсым килә, менә сез моны нинди комментарийлар бирә аласыз әлеге тема буенча? Нәрсә дип әйтим? Мин менә монда күпмедер дәрәҗәдә татар теле укытучылары китеп утырдылар бит инде, әйеме? Нәрсәдер анда яклана, берсе дә калмый диделәр. Менә Энгел Наваповичның да сүзләренә ышандылар, әйеме? Хакимият та әйтте, бөтенсе дә була диделәр. Шуңа күрә беркемдә каршы дәшергә урамга да чыкмады кирәк вакытта. Шул хәтер көненә дә чыгып күп булып күренеп китмәделәр, әйеме? Көч күрсәтмәделәр. Шуңа күрә тыныч кына утырдылар. Һәм бүген чынлап та мондый куркыныч бар. Ул инде менә безгә редакцияларга да килә башлады. Минем инде хәзер нидә, контактта да минем язалар хәзер уже китте. Марат әфәнде, менә монда язылган, без күреп торабыз, монда тәкъдим итәләр, урам себергә тәкъдим итәләр. Укытучыга, югары квалификация укытучыларга. Менә гомумән менә мондый вазгыятьне ничек аңларга була? Укытучыларны эшкә ала мәктәп директоры һәм шул ук кеше эштән чыгара. Укытучыларның эшенә Мәгариф министрлыгында, муниципалитетның да кагылышы юк. Алар тулысынча директор кулында. Директор кулындагы укытучыларга сәгатьләр саны ул укыту планыннан тора. Укыту планы үзгәрә икән, укытучылар саны я кыскара, я арта предмет буенча. Инде татар теле укытучыларына килгәндә, мин мисал гына китереп әйтәм, әгәр дә Татар Казан шәһәрен алсак, bir сәгатькә татар теле кыскарса, 400 укытучы эшсез кала. Bir сәгать белән. Инде 2 сәгатькә кыскарса, 800. Әгәр Казан республиканың ичтән берен санасак, ичкә тапкырларга кирәк аны. 1 сәгатькә кыскарса, республикада монда министр нәрсә сөйләсә дә, директорның теләкләре бик яхшы булса да, бу шундый объектив әйбер, чөнки мәктәптә хезмәт хакы норматив нигездә түләнелә. Инде бу уведомлениеләргә килгәндә, әлбәттә алар директор ул уведомлениеләрне закон нигезендә бирергә тиеш. Монда минем профсоюзларның гына бу мәсьәләгә карашы бик ничек дип инде мине уңайсыз хәлдә калдырды. Чөнки профсоюзлар алар хезмәтчеләрнең хукукларын якларга төзелгән организация. Бу татар теле укытучыларына карата профсоюзлар һәм аларның җитәкчеләре Прохоров Юрий Петрович директорларга инструкция җибәргән. Ничек дөрес укытучыларны кыскартырга яки иштән җибәргә. Әле аның формулировкасы Татарстан мәктәпләрендә закон бозылу аркасында килеп чыккан кыскартуларны шулай үткәрергә кирәк дип. Ләкин абсурд дәрәҗәсендә чыннан да әлбәттә, чөнки Татарстан мәгариф системасында законның бозылуы ул прокуратура күрсәтмәләрендә генә һәм алар барсы да бик шикле. Буны судсыз булай шундый закон бозылу дип әйтергә беркемдә хакы юк. Инде кыскарту, инде хәзер әйтеп битерим әле. Тип сорауга. Инде бу укытучыларга ниндидер анда идән себерүче хезмәтен тәкъдим итү, ул татар теле укытучыларын, гомумән педагогларны мыскыл итү дип саныйм. Чөнки директор булып эшләгән кеше, нормаль кеше белми, ул әйберне белми кала алмый. Чөнки педагогларга педагог хезмәте генә тәкъдим итеп була.
Инде директор Менә монда буларак җитәкче Россия хәле дә законнарын бик белми кызык. икән, ул эштән алынырга тиеш. Менә бу директор дигәннән монда бит директор хәлендә бер яктан аңларга кирәктер. Чөнки аңа кушылган, бәлки, ул үзен шулай дип акларга мөмкин. Менә Ильяс Рахмиянович, менә мондай ситуациядә җитәкчеләр үзләрен ничек тотырга тиеш? Бер яктан караганда, монда намус та бар, шулай бит. Икенче яктан караганда, менә шушындый вазгыять. Мин әйтер идем, әйе, бу мәсьәлә барлык халыкка да кагыла. Иң беренчесе татар халкына кагыла, телебезгә кагыла. Һәм инде килеп терәлә менә бүгенге темага укытучыларга. Укытучылар монда гаепләре юк. Ел башына укытучының әгәр дә ел дәвамына сәгатьләре билгеләнгән икән, аның хокукларын беркем дә закон нигезендә әйтик кыскарта да алмый сәгатьне. Моның өчен җавап бирә дәүләт органнары. Инде әгәр бу мәсьәләдә мин былай карар идем. Дәүләт күләмендә Мәгариф министрлыгы күлендә федераль центр белән менә Минтимер Шәрипович әйткәнчә уртак телгә килергә һәм бу мәсьәләне быел кискен рәвештә карауны туктатырга кирәк беренчедән. Бу моның ахырын без белмибез. Нәрсә белән бетәргә мөмкин. Белүчеләр дә бар. Һәм нәрсә кирәклеген дә карасак, без беркем дә аңламый нәрсә. Дәшми торгач, ул тагы да куркынычрак бит, Ильяс Рахимянович. Юк, дәшми торудан укытучылар язмышы менә моны турында. карарга дәшми, без кышкырып кына нәрсәдер бүгін хәлиттәлмибез. Шулай да укытучылар Директорларга әйтелде, адвокатлар бар, законсыз карарга судка бирегез. Бер директорда, бер районнан да, бер шәһәрдән да бу законсыз канунга, прокуратураның законсыз карарына каршы килмәде. Бу беренчедән һәм директорлар татар теле укытучыларын суд нигезендә якламады. Һәм бу яктан директорга әйтеп була, сез менә укытучыларны бер дә якламыйсыз, сез укытучыларга. Мин фикеремне алайда дәвам иттереп битерим әле. Без менә югыйсә мин Ол мәктәбеннән башлап һәрбер әйтик баскычны узган кеше. Директор кем ул бүгенгесе көндә? Юридик яктан әйе. Безнең дәүләт инде башкача караган икән. Директор бер үзе генә бүген бер нишләй алмый, шуны аңлагыз. Татар теле укытучысын закон нигезендә без гомумән дәүләтебез белән якларга тиеш бу бүгенге ситуациядә. Дәүләт белән якларга тиеш. Беләсезме шуны? Телне саклап калырга турында бар икән. Моны иртәгәгә турында уйлаганда федераль центр белән сөйләшмичә, бүген кычкырып кына нәрсәдер эшләй алмый, закон нигезендә эшләргә кирәк. Моны политизировать итү дөрес түгел менә. Әмма ләкин телне безнең конституциябыз бар дидек. Конституциябызны дөрес дип таныдылар икән бар җирдә дә. Нигә без яңадан шул конституция нигезендә эшли алмыйбыз? Мин шуны аңламыйм. Казанда бердән бер мәктәп рус кешесе аның директоры прокуратурага судка бирде. Бер дә татар кешесе директорларда булган. Татар теле укытучыларын якламады. Павел Шмаков турында сүз бара да. Кыю директорлар бездә кызганыч юк. Кыю укытучылар да бездә кызганыч юк. Күпчелектә татарлар, татар укытучылары хәтта безнекеләргә. Теге шундый тенденция бар. Шундый тенденция бар. Юк, монда мин әйтәләр, монда директор бер нәрсә дә булдыра алмый дип. Һәр директор бүген күреп тора, әйеме? Бүген хукук бузыла, әйеме? Булмаган җирдән гаип эзләп табыла. Хәтта шундый дәрәҗәгә барып җитте, татар гимназияларында, татар уку йортларында татар телендәге дәреслекләрне тыюлар бара. Әйеме? 10-11 классларда татарча укыту, татар мәктәпләре, татар гимназияларында, кайберләрендә аларны укытуны тыюлар бара. Әйеме? Бөтенесендә дә һәм директорларда бу хакта дәшмиләр, беркем дә дәшми. Аннан соң шундый әйберләр булды. Әйеме? Алла сакласын, теге законсыз мәйданнарга чыгуларга каршы. Әйеме? Әмма законлы чыгулар булды мәйданнарга. Бер татар теле укытучысы килдеме, үз сүзен яклап? Юк. Бу инде 3нче ай бара торган мәрәкә. Әйеме? 3 ай буена бер татар теле укытучысы үзенең телен яки анда дәресен яклап, телен яклап чыктымы бер җиргә? Нәрсә эшли аласың? Татар теле укытучысы безнең бүген биредә, Гөлнар ханым. Менә нәрсә эшләргә була сезнең фикергезчә? Хәзер сезнең әле үзегез шушындай вазгыятьтә өстәвенә сездән күрәсезме күпме хәрәкәт көтәләр? Татар теле укытучыларына да бар бу ашракта дәгъва бар. Беләсезме? Ничек җавап бирә аласыз? Без бит бик кечкенә кешеләр. Ягъни без нәрсә эшли алабыз? Без
Берничектә Сез профсоюз оештырып була. Аны СМИларга җиткереп була. Менә безне Менә тамчылардан күл җыела дигән әйбереме? ансы дөрес. Диңгез тамчылардан тора, әйеме? Менә һәрбер кеше ул бер тамчы. Һәм менә шушы һәр тамчы чыкса мәйданга, һәр тамчы үз сүзен Искәндер әйтсә, бик матур кышкырып сөйләшергә була. Менә бу көндә татар теле укытучысы ул бер үзе. Менә бүгін аңа нишләргә? Түгел, алар әйтте бит, менә Марат Вазыхович әйтте. Алар бүгенге көндә Казанда гына да 1200 кеше юкка чыгарган. Искәндер әйтеп узырга кирәк, бик зур рәхмәт дип Гөлнәгә, чөнки бик күп укытучылар бүген килүдән баш тартты. Моны да аңларга кирәк, чөнки һәр кеше иртәгесе турында борчыла. Менә бүген сезнең вазгыять ничегрәк? Гомумән без үзенә дә сорарга мөмкин бит. Кемнәрдәндер ишетеп кенә түгел. Беләсезме, бүгенге көндә безне борчыган сорау ул менә билгесезлек. Иртәгә безне нәрсә көтә, без белмибез. Ягъни, әгәр дә мәсәлән, кичә без шул ук сокращениегә эләккән укытучылар исемлегендә булсак, бүген безгә әйтик сәгать бирделәр, димме? Ну, ул сәгатьләр саны элек эшләгән сәгатьләр саны белән бер түгел. Ягъни бу финанс ягыннан да бик сизеләчәк. Күпме менә әгәр дә конкрет Мәсәлән, ничек дип әйтим, 18 сәгатькә җыеп бирделәр. 18 сәгать. Ә моңа кадәр? Ә моңа кадәр, мәсәлән, күп кенә татар теле укытучылары 25-шәр, 26-шәр сәгать белән эшлиләр иде. Айырма җитәрлек. Айырма җитәрлек. Шуңа күрә менә иртәгә нәрсә буласын без белмибез. Менә иртәгә нәрсә булачаксың? Менә әлеге сорауга җавапны сез рекламадан соң әйтерсез, Марат әфәнде. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Бүгенге көндә безне татар теле укытучыларының киләчәге, аларның язмышы борчый. Һәм без менә иртәгә безне нәрсә көтә диде Гөлнә ханым. Менә Марат әфәнде әлеге сорауга җавапны белә икән. Без менә монда меңләгән укытучылар белән берлектә белмибез. Иртәгә нәрсә көткәне билгеле. Мәктәп директорлары, мәгариф идарәләре, финанс өчен җавап бирүче кешеләр, алар 18 сәгать нагрузка биреп, укытучыларны саклап калырга тырышачаклар мәктәпләргә, язга кадәр. Яз башында инде 18 сәгать белән аларны чыгарып җибәрәчәкләр. Чөнки 18 сәгать белән чыгарып җибәрү күпкә юнәрәккә төшә. Мин нигә әйткән әйтәм, әгәр дә хәзер аларга беренче чиратта сәгать санын кыскартсалар да, уведомление бирергә тиешләр. Һәм ул сәгатьләр саны 2 айдан соң гына кыскара әле. Алар ничә сәгать укытсалар да, барыбер элеккеге тулы хезмәт хакларын алалар январга кадәр. Ризалык бирсәләр генә сәгать санын кыскарталар. Әгәр сәгать санын кыскартмаса, алар сәгать санын кыскартуга ризалык бирмәсәләр, алар кыскарту буенча эштән китәләр. Ул вакытта алар тагын 2 ай элеккеге хезмәт хакларын алалар. Аннан соң эшсезлек теге оешмаларында регистрациягә кереп, анда тагын 1 ай хезмәт хак алалар. Аннан соң алар исәбенә переквалификация үтәләр үз кесәсеннән түгел. Һәм аннан соң инде эш табырга мөмкин шул ук мәктәптә. Аларны шул көтә. Ләкин монда мәктәпләр директорлар шулай әйтергә мөмкиннәр. Яңа договор биреп 18 сәгатьлек кул куйгыз әле дип законны бозып, аларга бернинди 2 ай түләнмәячәк. Бүген икенче көннән алар шул 18 сәгать белән уйлап эшләргә кирәк, хәтта бу эшләргә. Әлбәттә, чөнки хәзер мин уйлыйм, мин финанс органнары белән күп эшләдем, алар каршында куелган мәсьәлә әз генә акча түгеп бу ситуациядән чыгарга. Шуңа күрә дә Ингел Навапыч әйтә, беркем дә эштән чыгарылмаячак дип. Әлбәттә кемдер әлбәттә эштән чыгачак. Ләкин күбесенә бөтен укытучыларга 18 сәгатькә төшереп калдырачаклар. Шулсы, ләкин татар теле укытучыларына уведомление алуга судка бирергә кирәк. Чөнки бу кыскарту ниндидер реорганизация аркасында килеп чыкмаган. Бу мәктәптән балалар китү аркасында килеп чыкмаган. Бу прокурор күрсәтмәләре нигезендә килеп чыккан. Һәм барсына да судка бирергә кирәк. Судка биргән очракта прокурор күрсәтмәләре туктатыла. Аннан соң инде суд карарына, әгәр дә судның карары укытучы файдасына булмаса, шуннан соң гына яңадан кыскартулар башлана, яңа процессына. Без хукук аспектларны хәзер тагын дәвам иттербез. Менә безнең Илхания ханымга сүзне бирәсем килә. Татар гимназияларда хәл ничегрәк соң? Сезгә мондый куркыныч янымы? Марат Вазыховичның сүзләре бу бер вариант кебек карарга була. Чөнки бу мәсьәлә татар гимназиялары, татар мәктәпләренә килгәндә булай каты
начар тормый. Чөнки татар гимназиясына беренчедән бит инде татар жанлы татар телен өйрәнә торган балалар килә. Инде сәгатьләр санына килгәндә, инде бит безгә 4 вариант башлангыч сыйныфта бирелә уку планнары, 5 вариант урта звенода бирелә. Шуңа күрә без менә татар гимназиялары инде укытучыларның мәнфәгатьләрен күздә тотып, укучыларның, ата-аналарның күздә тотып сайладык менә 4нче вариант һәм безнең укытучыларның сәгатьләре кимеми. Һәм инде урта звенода рус теле сәгатьләре артса да, татар теле дәресләре ана теле булып сакланып кала. Инде менә ана теле нинди программа, нинди эштәлекле була, аны бит әле ата-аналарга аңлатасы бар. Менә ата-аналарга аңлаткан очракта ул да проблемага әйләнми. Чөнки баласының киләчәге турында ойлаган ата-ана. Ул ничек инде без сезнең татар гимназиясына килеп татар телен сайламыйбыз дип әйтүче ата-аналар бик күп булды. Шуңа күрә менә бу проблема безнең гимназияларда, татар мәктәпләрендә алай тормый. Инде укытучыларга эш сәгать санын киметмәү дигәндә, аның да вариантлары күп. Чөнки менә без 90нчы елларда укыган дипломнарыбызны ачып карасак, безнең 2 специальность рус теле һәм татар теле укытучысы. Аннан соң филология дип тәмамлаган дипломнар бар. Һәрберсенә эш табып була. Укытучылар, йөзек кашы булган укытучылар эшсез калырга мөмкин. Шуңа күрә борчылабыз. Рәхмәт әлбәттә сезгә бүген безнең белән булуыгызга, чөнки күп кенә директорлар да бүген тапшырубызга килмәде. Без менә хәзер хукукый аспектына тукталып узыйга, видеоязманы карыйга, нар дәвам иттербез. В настоящее время после прокурорских проверок стали обращаться к нам учителя татарского языка с тем, что их стали увольнять, сокращать, либо предлагать работу дворников. В этой связи хочу посоветовать учителям, конечно же, если они не согласны с этим, обращаться в суд в рамках трудового законодательства. Шулай. Бер сан әйтсәм мөмкинме? Әлбәттә. Безнең теге чатлар бар инде, татар теле укытучылары чатлары бар, анда кергәлибез. 70тән артык укытучы шундай уведомление алган безнең санарыбыз буенча. Әмма берсе дә әйтәбез, судка бирегез. Сезнең беренче адым судка бирү. Берсе дә судка бирәсе килми, курка. Ничен? Курку гынамы? Белмәүдәнме? Директорларны представлять итмибез диләр, мәктәп уйлыйлар бәлки ничектер булса хәл ителер. Юк, бердән-бер хәзер адым ул судка биреп, менә бу уведомлениеларны да, госларны да һәм башка әйберләрне да судка бирү. Менә каршы як инде теге татар теле мәктәпләрдә булмасын дигән як, алар судка 2000-нән артык судка биргән гаризалар. Безнең яктан, ата-аналар ягыннан, укытучылар ягыннан, мәктәпләр ягыннан бармак белән генә санарлык. Проблема үзеннән үзе бетәр дип көтеп утыралар. Менә әле Руслан Нагиев сөйләде бит. Руслан Нагиев ул инде үзе үз теләге белән алынды ул яклау эшләренә. Ул кем генә мөрәҗәгать итсә дә бүген мәгариф мәсьәләсендә үзе яки үзенең юристларына әйтә, бу ярдәм итә торган кеше махсус алынды. Бүген шушы тапшырудан соң меңләгән укытучы хәзер гаризалар бирә башласа, я судларга бирә башласа, бу проблеманы шишу юлы булыр микән, Марат әфәнде? Беренчедән булай әйтер идем. Менә укытучылар безне укытучылар гына тел барсы да карый. Тан кайтып әйттем, закон нигезендә эш итәргә тиеш. Берсе дә кул гариза язып чыгарга тиеш түгел, мине кыскартыгыз һәм башкасы дип. Беренчедән, закон нигезендә директор хәлитсен диргә кирәк. Менә директор да, әгәр инде шын татар кешесе генә түгел, безнең директор төрле. Закон нигезендә булганда, менә әйткәнебезчә, закон нигезендә барсын алайса һәрбер нәрсә. Һәм аларны сәгатендә кыскартырыр өчен закон нигезендә атласыннар, ике якта закон нигезендә генә эшләсеннәр. Чөнки безнең һәр вакыт куркыту китәчәк монардан соң. Дәгъзәл бер видеоязма караганнар дәвам иттербез. Бу мәсьәләнең икенче ягы бар. Бик күпләр татарча укымагач, димәк, бу дәресләрне алып баручы укытучыларны куярга һәм гомумән татарча сөйләшүчеләр кайда сөйләшсен соң? Үзара гына сөйләшсенмени? Минем шундый тәкъдимем бар. Эшсез калган укытучыларны төрле конторалар, администрациялар эшкә алсыннар да һәм татарча белмәгән түрәләргә, чиновникларга ярдәм итәргә кушсыннар. Хатлар килергә тиеш бит дәүләт теле булгачтан, сөйләшкәнне тыңларга,
гәҗитләр укырга, аңлатырга һәм телнең гамәлдә булуын тәэмин итәргә һәм теләгән кешеләргә хәтта өйрәтергә. Шулай булгач, интернет сайтларын алып барганда да татарча белеше кирәк. Ягъни бер телле оешмаларга эшсез калган татар телле укытучыларын җигеп, аларны тәрҗемәче һәм эшләп йөрүчеләрнең укытучысына әйләндерергә мөмкин дип саныйм мин. Ничек сезгә әлеге тәкъдим? Бу компромисс дигән сүз. Инде бу риза булды, мәгарифне инде татар теленнән баш тартты дигән сүз, әйеме? Акыллы фикер, әмма бүгенге көн өчен түгел. Әгәр без бу эшне эшлибез икән, без инде иртәгә татар мәгарифеннән баш тарттык дигән сүз, моны һич кенә дә эшләргә ярамый. Марат әфәнде, татар теле укытучыларын эшсез калдырмауда, эшләрен булдыруда, гомумән вазгыятьне абсурдка кадәр җиткермәүдә нәрсә таян нуктасы булырга мөмкин? Таян нуктасы суд аша татар теленең дәүләт теле булуын, конституция нигезендә укытылуын, конституцион суд карары белән нигезендә ул укытыла. Ул суд булды инде, конституцион судның карары булды. Ул мәктәпләрдә Россия конституциясе, Россия законнарында укытыла дигән. Шуңа күрә, шуңа таянып, бу прокуратураның ниндидер уйланмый эшләнгән күрсәтмәләр нигезендә чыгарган күрсәтмәләрен закон нигезендә, суд нигезендә юк итү өстендә эшләргә кирәк. Таяну нуктасы инде бәйсез профсоюзмы, я профсоюз аркылымы үз фәгатьләрен, үз хукукларын яклау. 5 укытучы җыелып, үз-үзен бәйсез профсоюзда игълан итә ала һәм аларга ярдәм итеп юристларыбыз бар. Менә Руслан Нагиев дигән юрист бар. Башкалары да булырдыр дип өметләнәбез. Кызганыч, хәзер вакытта 1-2 генә адвокат безгә ярдәм итәргә әзер. Сезнең тапшыру аркылы мин башка юристларга мөрәҗәгать итәм. Булышыгыз судка барыр өчен, искларны төзер өчен. Белгечләребез бар. Менә инде безнең соңгы сүзне Гөлнар ханым сезгә бирәсем килә. Сезнең фикерегезчә, шушы бүгенге соңгы вазгыятьтә менә татар теле укытучылардан сезнең коллегаларыгызга эшсез калмауда нәрсә таян нуктасы булырга тиеш сезнең фикерегезчә? Беләсезме, менә шушы көнгә кадәр без ниндидер өмет белән яшәдек. Ягъни нәрсәдер үзгәрер, бәлки ничектер кире кайтыр. Инде менә шушы хәлләрдән соң без инде 2-3 атна шундый упкында яшибез һәм ниндидер нәтиҗәгә килү, нәрсәдерне кемгәдер таяну, кемгәдер ышану бездә уже юк. Чөнки менә закон белән эш итәбез дидегеме, законга ышаныгыз диделәр. Ә бит күп кенә укытучылар куркалар. Дөрестән дә куркалар, чөнки нәрсә көтә, ничек карарлар, безгә бу яктан дип әйтүчеләр дә булыр, әйме? Һәм инде ярар, менә без яшьләр. Менә минем, мәсәлән, 3 ел стаж белән әле барам дип әйтергә кирәк, әйме? Ә менә күп кенә танышларым, әйтик, кайсылары февраль аенда менә лаеклы ялга чыгырга җыеналар, әйме? Менә аларга нишләргә? Алар ничек бу хәлдән чыгырлар? Менә шушы сораулар алар безне борчый һәм борчыячак та. Әлеге ышанычлар, өметләребез безнең акланыр һәм әлеге вазгыять, әлеге проблема уңай якка хәл ителер дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.